Нәсел тамыры белән Пенза якларыннан булган эшмәкәр Бакир Акҗегетовның бу беренче генә проекты түгел. Моннан берничә ел элек ул шәһәр үзәгендә кунакханә ачкан иде. Хәләл кафе булдыру аның күптәнге хыялы була. Пенза өлкәсендә генә түгел, күп кенә күрше төбәкләрдә дә татар кафелары әз. Үзбәкләрнеке, таджикларныкы, әрмәннәрнеке, грузинники бар. Татар хатыннары шундый әйбәт аш пешерәләр, шундый алар осталар ашка. Татар кафелары шуңа күрә без именно күп кенә соралалар, татарлар сорала иде. Чынлап мөселман татар ашлары булсын. Кафеда кунакларга тәкъдим ителә торган барлык камыр, ит ризыклары да биредә әзерләнә. Ат, сарык һәм сыер итеннән әзерләнгән ризыклар гына да монда 10тәдән артып китә. Мин әйткем кили, бу продукция безнең Пенза өлкәсе кругында, безнең Пенза области буенда бу продукцияны бер үзебез генә җитәктерәбез. Бер үзебез генә ясыйбыз бу казылыкны. Бу казылык натуральная оболочка, да. Бу казылыкны можно бик озак хранить ителә, можно замораживать итәргә, соңыннан чыгарып җылытып, рәхәтләнеп ашарга. Пенза дәүләт университеты студенты Рамил Казиев биредә кичләрен кунаклар өчен татар көйләрен уйный, җырларын башкара. Жырлыймын, пятница, суббота, по выходным жырлыймын шулай. Татар күп халык йөри бирә шулай. Сырапта җырлаталармы? Да, сырап җырлар тоже була. Ә кичләрен кафега башлыча яшьләр килә. Кичә безгә килә бик күп яшьләр. Безнең Пенза илендә единственный татарский кафе, татар милләт ашлары белән бик тәмле ашлар, пәрәмәче, кыстыбый. Яшьләр бик безгә себеп йөриләр. Уздырабыз монда никах туйлар, ифтарлар. Алла теләсә кунакларны монда татар теле белән пешерашу, кызлары белән җыешылырбыз без. Алла теләсә шушы матур истәлебез төзеп. Өлкәнең Хәбиб Җамал Тенишев исемендәге татар мәдәни агарту үзәге җитәкчесе Рәшит Кураев киләчәктә биредә татар яшьләре өчен танышу һәм очрашу кичәләре оештырып җибәргә дә ниятли. Кафеда күрешәләр яшьләр, йөри тоже яратып йөриләр, кызлар, малайлар. Семья ясала, иншалла, оеша шунда, семьялар оешулар булачак. Кафеның ичке бизәлеше дә нәкъ безнеңчә милли бизәкләр белән бизәлгән. Мисал өчен, аның диварларына борынгы түбәтәйдән башлап бүгенге көнгә кадәр эшләнгән заманча калфаклар куелган. Бизәлеше дә нәкъ шундай. Теләгән кешеләр инде әлеге кафега килеп, үзләре менә шундый киемнәрне киеп, фоторәсемгә дә төшү алу мөмкинлеге бар.